Татар-информ редакциясы борынгы Биләр каласы Биләр шәһәрчегенә юл тотты. Биредә урман нәкъ апрель аендагы кебек яфракларсыз калган. Бу урын Биләрнең тау башы, Хуҗалар тавы дип атала. Һәм монда менгәч нәрсә күрик? Чыршыларны да парсыз хифәк күбәләге кортлары ашап ята икән. Менә ботаклары кырган. Кортлар әле дә ябышып тора. Ашыйлар. Ашауларын дәвам итәләр. Башка елларда ям-яшел, куе урман булган Хуҗалар тавы бүген 23 елның июнендә әнә шундый апрель аендагы кебек яфрак ярып утырган агачлары белән безне каршы алды. Кортлар бөтен яфракларны ашап бетергән. Бер ботаклар, коры ботак кына калган. Яфраклар инде хәзер яңадан агачлар яфрак ярыга мәтәшә. 1-2-3 көннән яфраклар, бүреләр бәлки пәйда булыр. Әлегә урман менә шундый карарак төстә булып кала. Ерактан да ул менә шундый кара булып күренеп тора. Менә шундый кечкенә яфраклар гына күренеп тора, чыккан. Ә ботакта бер яфракта юк. Аларны кортлар ашап бетергән. Дөрес, безнең агачларны да кортлар ашамаган. Кайберләре яшел булып утыра. Ләкин күпчелек агачларның яфраклары ашалып беткән.